Hayırlı irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Корбан гаетенә күркәм бүләк Казанның Авиатөзелеш районында Рәхмәтулла мәчете ачылды. Ярдәм мәчете мохтаҗларга ярдәм итә. Чираттагы бәйрәмне балалар өчен оештырдылар. Кесе форматындагы татарча китап Казан утлары журналы Кәрим Караның Җиләкле алан исемле яңа китабын тәкъдим итте. Бүген православие динен тотучылар Казан изге ана иконасы күренү көнен билгеләп үтә. Ул Рус православие ширкәвенең иң зур бәйрәмнәренең берсе булып санала. Быел бәйрәм күптән көтелгән вакыйга яңадан торгызылган Казан соборын изгеләндерү белән истә калды. Әлеге истәлекле вакыйга башка төбәкләрдән дә кунаклар килде. Төп чарада Мәскәү һәм бөтен Россия патриархы Кирилл катнашачак. Соборны яңадан торгызу тарихи һәм мәдәният һәйкәлләрен торгызу буенча республика фонды тарафыннан алып барылды. Эш нәтиҗәле булды. Соборны барлык тарихи архитектура үзенчәлекләрен саклап торгызуга ирештеләр. Авиатөзелеш районында Рәхмәтулла исемендәге мәчет ачылды. Тулырак мәгълүмат Искәндәр Гыймалдинов репортажында. Изге Корбан гаете бәйрәме алдыннан яңа мәчетләрдә тәүге тапкыр азан әйтү республикабызның күркәм гадәтләренең берсенә әйләнде. Менә бүген дә Казанның Авиатөзелеш районында тантаналы вакыйга. Годовиков һәм Симонов урамнары чатында урнашкан Рәхмәтулла мәчете дин кардәшләребез өчен ишекләрен ачты. Төзелеш 2019 елда башланган. Мәчет проекты авторларының берсе Искәндәр Насиров. Һәрберсе дә эшләде Аллаһның рәхмәтенә ирешү өчен. Шуңа күрә форсаттан файдаланып, һәрберсенә рәхмәт әйтәсем килә. Барлык менә бу районда яшәүчеләргә, бөтен шәһәрдәге предпринимательләргә, эшмәкәрләргә, чөнки алар һәрберсе дә булышырга тырыштылар. Кайсына гына шалтыратмасам, кайсына чыкмасам да һәрберсе ачык булдылар, булыштылар. Шуңа күрә барыгызга да рәхмәт. Аллаһның рәхмәте яусын. Киләчәктә дә сезгә Аллаһның рәхмәте белән эшләрегездә уңышлар булсын. Мәчет 150 кеше сыйдырышлы булачак. Ә мәчетнең имам-хатыйбы Рөстәм Ясәвиев. Гарафа көнендә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйткәнчә, кемдә кем уразатта икән, аның әүвәлге бер ел һәм ахыргы бер ел эчендәге булган гөнаһлары гафу иттеләр дип әйтелә. Шуңа күрә бу көннең бәрәкәтле булуында шигебез юк. Безнең хәтта узган ел ай куйган көнебез дә Гарафа көненә туры килгән иде. Ачылыш тантанасына килгән дин кардәшләребез мәчет йортындагы бәрәкәт чишмәсенең суын аваз иткәч, мәчет эченә намаз укырга җыелды. Әле шулай күп еллар буена Рәхмәтулла мәчете дин кардәшләребезне намазга дәшеп торсын. Ниһаять, иң көтелгән мизгел, яңа ачылган мәчет дин кардәшләребезгә ишекләрен ачты. Ә хәзер инде намаз да укылып бетте. Искәндәр Гыймалдинов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Ярдәм итү, ярдәм кулы сузу. Бу төшенчәләр һәрбер кешегә дә хас кебек. Әмма ярдәм мәчете каршында эшләп килүче ярдәм комплексы ярдәм кулыгына сузып калмыйча, инде 8 ел буе тулы бер комплекс булып эшләп килә. Әлеге чара кысаларында балалар өчен зур бәйрәм һәм матбугат конференциясе узды. Яши әле ярдәмләшеп, дус туганнардай берләшеп. Чараның төп кунагы Россиянең халык артисты, Песиләр театры җитәкчесе, өстәмә белем бирү программасы авторы Юрий Куклачев иде. Матбугат конференциясе барышында Юрий Куклачев рухи азык дип исемләнгән китабын татар теленә чыгачагын искәртте. Аны шагыйрә Йолдыз Шәрәпова тәрҗемә иткән. Дело в том, что Казань для меня как родной город. Казан минем яраткан шәһәрләремнең берсе. Минем якын дусларым да татарлар. Без тормыш иптәшем белән ияләшкәч, профессор татар кешесе безгә фатир алырга матди ярдәм күрсәтте. Шунда кешеләрнең ачык күңелле, ихлас булуларына кабат инандым. Казанда цирк гастрольләрем бик зур уңыш белән бара. Китабымның татар теленә тәрҗемә эшләре төгәлләнеп килә. Украин, француз, немец, инглиз телләрендә инде дөнья күрде. Әле миңа бүген олы йөрәкле кешеләр түбәтәйдә беләк итте.
Төп кунак нәкъ менә Юрий Куклачев булуы очраклыгына түгел, чөнки исламда песиләргә, гомумән хайваннарга тирән ихтирам һәм игътибар бик зур. Песиләр театры җитәкчесе үзе дә минем тугры, чын дусларым татарлар дип юкка гына әйтмидер. Татар халыгы, татар милләте бик ярдәмчән һәм инде изге эшләрдә үзләренең ярдәм кулларын сузарга торалар һәм инде безнең ярдәм фонды ярдәм исемдәге тернәкләндерү үзәгедә менә бу татар халкының еллыгы һәм инде аларның юмартлыгын сизеп торабыз, Аллага шөкер. Менә бу бөтен башкарылган эшләр 8 ел дәврендә ул әлбәттә безнең кешеләрнең хезмәте сәбәбе буенча без аларның хезмәтләрен җыябыз, туплыйбыз һәм инде менә бу матур күркәм дәрәҗәгә әйләндереп күрмәүче кардәшләребезгә, начар күрүче кешеләргә аларны багышлыйбыз һәм җибәрәбез һәм инде альхамдулилла 8 ел дәврендә безнең тернәкләндерү үзәге турында һәм мәчет турында бөтен почмакларда, бөтен Рәсәйдә дә беләләр, таныйлар. Бәйрәм барышында спорт һәм балалар уеннары, тамашалар һәм мастер-класслар үткәрелде. Ярдәмгә инде 8 ел, әмма ярдәм тернәкләндерү үзәгенең шәхсән фондының тарихы киңрәк, тарих буенча инде без күп еллар дистәдән артык эшлибез, шуңа күрә нәтиҗәләр күп, нәтиҗәләр сөендергеч, чөнки безнең тернәкләндерү үзәге дә киңәйде, башка гарип кешеләрне дә кабул итә ала башладык. Хәзерге вакытта элекке мәчетнең, Сөләйман мәчетен безнең яңадан реконструкция бара инде. Анда инде телевиз эшләргә Коръән хафизлар бүлеге, Коръән өйрәтергә балаларга. Исегезгә төшерәбез. Юрий Куклачев Татарстан Республикасының Россия Федерациясындагы тулы вакалатлы вәкиле каршындагы медиа клуб утырышы барышында Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнехановтан Мәскәү үрнәгендә Татарстан мәктәпләрендә игелек дәресләре оештыруларын сораган иде. Шулай итеп, ярдәм тернәкләндерү үзәге игелеклелек дәресләренең беренче ноктасы булып тора. Алия Галиуллина, Никита Граханцев, Татарстан яңалыклары. Башкалабызның Максим Горький исемендәге паркында Корбан Фест бәйрәме узды. Осталык дәресләре, мөнәҗәтләр башкару, шигырьләр сөйләү, анимацион шоу. Фестивальнең иштәлеге бай булды. Әлеге бәйрәм беренче генә тапкыр үткәрелми. Бирегә гаиләләре белән килүчеләр дә байтак иде. Здравствуй, Домоника. Здравствуй, внучка. Поздравляю тебя с праздником. Машаллах, спасибо тебе, держи. Спасибо. Вот тебе такой подарок. Спасибо большое. Осталык дәресләренең берсе металлдан бизәкләр кую. Бу бик четерекле эш. Заманнар бәйләнеше, үткәне, бүгенгесе, киләчәге. Фестивальнең шигары шундый. Осталык дәресләрендә борынгы сәнгатьтән алып, хәзергесенә кадәр үзләштерү мөмкинлеге бар. Любой рисунок, который вообще пожелает, создать может. Виртуаль ойыннар аша киләчәк турында да хыялланып алырга мөмкин иде. Алар онытылмаслык хис кичерешләр генә белән итеп калмыйча, фикерләрне үстерергә дә ярдәм итә. Это самый новый шлем, он вышел полгода назад буквально, и он уже у нас здесь, в Казани. Кызыклы дәресләр, тамашалар, милли ашлар. Булар барысы да Корбан Фестның күркәм бизәкләре булды. Кунаклар бәйрәмнән канәгать калды. Много разных мастер-классов, там можно платьи раскрашивать, браслеты делать. Знакомых много встретить, да, вот для этого я пришел, для общения. Ну все так мило, все так достойно, красиво, очень прям. Глаз радуется. Праздник для детей, для семьи, для города. Но очень приятно находиться в такой атмосфере. Тамашага илнең төрле почмакларыннан меңләп кунак килгән иде. Күпләр өчен Корбан Фест бәйрәмендә катнашу матур традициягә әйләнде. Фанис Мөхәммәтов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. 24 июль көнне Казан халкы Зәңгәр күлләренең яр буе территориясен чистарту акциясендә катнаша ала. Су асты фәнни тикшеренү отряды дайверлары сулыклар төбендәге чүп-чарны җыярга ниятли. Күлләрне чистартуга кушылырга теләүчеләр өчен иртәнге сәгать 9-да Уникс баскетбол клубы бинасыннан күлләргә кадәр автобуслар йөри. Катнашучыларга алдан телефон буенча WhatsApp мессенджерында теркәлергә кирәк. Экология акциясе сәгать 10-да башлана. Активистларга перчаткалар һәм капчыклар урында бирәләр.
Казанда автомобильләр ремонтлау буенча слесарь һөнәренә өйрәтү өчен төркем ачылды. Теләүчеләр теркәлү урыны буенча халыкны эш белән тәэмин итү үзәгенә мөрәҗәгать итә ала. Автомобильләр ремонтлау буенча слесарь транспорт чараларының торышын һәм төзеклеген тикшерү өчен җавап бирә. Әлеге һөнәр вәкилләре автомобильләрне җыю, сүтү һәм ремонт эшләрен башкара. Алар яхшы координациягә ия транспорт чараларының катлаулы механик яки электрон системалары рәтен белә. Программада катнашу шартлары турында тулырак мәгълүматны район мәшгульлек хезмәтендә ачыкларга мөмкин. Тулырак мәгълүмат Казанның халыкны эш белән тәэмин итү үзәге сайтында урнаштырылган. Казан утлары журналы яңа төрле кисә форматындагы татарча китаплар чыгара. Беренче китап Нәбира Гыймаддинованың «Уйламаган көнем юк» повесте 2 атнада сатылып беткән иде. Ә шушы көннәрдә Кәрим Караның «Җиләкле алан» китабы тәкъдир ителде. Билгеле, шул ук вакытта билгесез язучы белән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан таныштырыр. Кәрим Караның хикәя һәм повестлары гаммәви чараларда еш басыла, шул исәптән Казан утларында да. Ел ахырында декабрь аенда Нәбира ападан башлап җибәргән идек. Бүген көндә инде 6нчы китабыбыз чыгып килә. Кәрим Караның шушы китабы 4нче китап. Менә бүген без тәкъдим итә торган китап. Бу 2000 китап белән чыга. Кисә китабы дөньяда бик популяр. Тормышның ачысын төшесен бала чактан күреп үскән авыл малае ул. Геройлары да үзе кебек гади авыл кешеләре, сыер саучылар, укытучылар, улаларны идеаллаштырмый. Ничек бар шулай яза. Хикәя һәм повестларының исемнәре дә тормышчан. Аның әсәрләрендә уңай һәм тискәре герой аермачык бирелми. Совет заманында булса, тәнкыйтьчеләр анализлый алмый азапланыр иде дип искәртте Рөстәм Галиуллин. Кәрим Караның шушы арада гына да бер юлы 2 китабы чыкты. Күптән түгел узып киткән гомер бәйрәменә менә дигән бүләк. Әлегә чыккан китабы гафу ит мине дип аталалар бит. Китапны тәкъдир итү чарасын алып барган Рафис Корбан иң әүвәл Кәрим Караның тәрҗемәи хәле белән таныштырды. Ул Башкортстанда туган, хәзер Татарстанга күчеп килде. Язучының шатлыгын уртаклашырга килүчеләр арасында аның авылдашы Зифа Кадирова да бар иде. Котлы булсын, соңгысы булмасын. Минем хадиның әйберләрен укасмыйдым, кара шул хәтлек матур яза. Шул хәтлек матур яза. Кешенең эчендә шул хәтлек бай менә катлам ята. Ул кычкырып сөйли белми. Менә аңа очрашуда булганым бар. Әмма ләкин ул бөтенлеген китабына сала, әсәрләренә сала. Беренче әсәре 15 яшьләр тирәсендә басылып чыга. Ул чактагы шатланулар, ул чактагы ычынулар дип искә ала яңа китап авторы. Нәкъ шул тойгы күпләргә зур иҗатка беренче сукмак була. Мин әзме күпме язгалап тордым, ләкин арада зур гына бүленеш булып алды инде. Һәм мин соңрак килдем әдәбиятка дөрес. Ләкин бер башлагач хәзер язам инде, менә хәлдән килгән кадәр язам. Мин менә шундый тыйнак һәм акыллы, тирән язучыларны яратам инде, ничисең. Котлы булсын китабың. Кәрим Кара псевдоним, ягъни тәхәллүсе була. Аның үз исеме Хади, алга баручы дип тәрҗемә ителә. Тукталып калмау, гел алга бару Кәрим Караның тормыш шигәре. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Хәзер эфирда актуаль әңгәмә сәхифәсе, әңгәмәне журналист Минназим Сәфәров алып бара. Саба районының Ылыныр тауылында туып үскән Гапади Сала егете бүген Европа буйлап татарны таныта. Башкаларга инглиз, алман һәм татар телен өйрәнергә булыша. Телебезне үстерү, аны популярлаштыру өчен дип җан ата. Без бүген Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе гамәлгә куйган тәэсир татарча видеороликлар бәйгесе җиңүчесе Булат Шәймиев белән элемтәгә кердек. Хәерле иртә, Булат. Хәерле иртә. Еңелек әлеге бәйгедә җиңүең белән котлыйбыз сине. Рәхмәт сезгә. Син ул ролигыңда алман телен татар теле белән чагыштырасың һәм татар телле кешеләргә алман теле дәресләренең үрнәкләрен бирәсең. Әлбәттә, чит телләрне белүчеләр күп, ләкин үз теленә моны хилафлык китермичә башкаручылар сирәк. Менә чит телләрне үз теленә хилафлык китермичә өйрәнү өчен нәрсә таләп ителә? Гомумән әйтәсем килә, чит телләрне өйрәнү берничә тәтәгә ана телен икенче планга кую дигәнне аңлатмый. Әлбәттә, ана теле ул үзенә күрә бер ни бит инде, нигез булып тора. Ничек инде ана телен
белмичә син башка телдә язасың, мин аңлый алмыйм анысын. Мөгаен мен аңлатырга була инде кешеләр ана телләрен ни өчен оныталар? Чөнки алар аннары кулланмый башлыйлар алдагы тормышларында. Шулай бит, аның сәбәбе бары тик шул гына. Һәм кулланылмаган тел ул әлбәттә әкренгә онытыла бара. Һәм инде чит телләр, өйрәнелгән чит телләр, алар өстенлек ала башлый, әгәр дә инде син аларны ешрак кулланасың икән көндәлек, шулай бит, тегесе аның инде онытыла башлый һәм Әмма һәр телгә дә баш миендә үз урыны бар. Әгәр дә син аны күнектереп торсаң, ул телендә сөйләшеп торсаң, әлбәттә ул онытылмый. Шуңа күрә бары тик аны күнектереп торырга гына кирәк булып чыга инде. Күнектерү өчен әлбәттә иң беренче үз телеңне үз итү ярату кирәктер, Булат. Ул миңа иң якын тел. Ул минем әтиәнинең теле, туганнарымның теле, дусларымның теле. Шуңа күрә мин үземне татар кешеләре белән шулай ук әйләндерергә тырышам инде, үз әйләнә-тирәмдә татар кешеләрен булдырырга тырышам дип, үзенә-үзе шулай килеп чыгадыр, чөнки миңа бу мөһим, татар мөхите булу, мин аны яратам. Һәм үземнең яраткан шөгыльләремне дә ул телдә башкарам диергә була. Минем менә каналым бар, татар телендә алып барам мин видеоларны. Без дустым Нияз белән дә төшерәбез видеоларны. Ул безнең аралашу телебез. Һәм иҗат итәбез, шулай ук тарaf төркемебез бар безнең. Татарча җырлар иҗат итәбез. Һәм ну менә шул җавап шул кала, шулай итеп, шундый рәвештә. Ләкин ни кызганыч, Казаннан еракта гына түгел, Казан артындагы авылларда да кешеләр, яшь кешеләр бигрәк тә рус телендә аралашалар үзара. Менә татар теле нормага кирсен өчен, татар теле үз теле, ана теле булсын өчен, синең күзлектән караганда нинди шартларны үтәргә кирәк? Бу социолингвистик сораудыр мөгаен, һәм эш нидә? Монда татар мөхитенең урыс мөхитенә караганда әзрәк булуындадыр. Шаянтов бердән-бер анда Шаянтов белән генә хәл итеп булмыйдыр инде бу проблеманы. Анда балаларга урыс телендә мультфильмнар күбрәктер инде. Чөнки аларга сөйләргә мөмкинлек күбрәктер һәм ул урыс телендә мультфильмнар бөтен җирдә бит инде. Шаянтов ул берәү генә мәсәлән анда. Һәм анда тагын бик сирәк кенә берничә андый чыганак бардыр инде татарча мультфильмнар карар өчен. Һәм алар күбрәк булса, бәлки балалар татарча карарлар иде дә, татарча сөйләшерләр иде үзара. Чөнки бүгенге көндә авылларда да, хәтта анда чепчи татар авылларында да татар балалары, кичкенә балалар үзара татарча сөйләшми, урысча сөйләшәдер. Күбрәк контент җитештерергә кирәктер инде татарча балалар өчен. Үз телеңә мондый мөнәсәбәтне нәрсә белән аңлатырга була? Башка чит телләрне белмәгәнлектән рус телендә сөйләшү кәттәлек билгесеме, әллә аның башка төрле сәбәпләре бармы? Андый сәбәп булырга мөмкин, чөнки урыс теле аларга татар телендә булган контентка караганда кызыграк. Контентка видеоларга анда әйтегеме, ни бирә бит инде. Мөмкинлек бирәме аларны карарга, аңларга. Һәм бәлки шуңа күрә алар өчен ул өстенрәк күренәдер. Яисә анда урысча сөйләшкән балалар бит инде, белмим, шулай ук урыс телендә үзләренең видеоларын төшерәләр, анда YouTube'та аларны карап кызыгарга мөмкиннәр ул телгә, шулай бит. Һәм татарча андый видеолар юктыр дип уйлыйм мин. Татар балалары төшермәләрдер татарча. Менә шул тенденция дәвам итә генәдер инде, калса. Менә ул тәэсир кебек видеолар аша кызыксыну ятырга буладыр. Күбрәк видеолар төшерсәләр, хәтта балалар да, алар артыр иде, безнең интернет даирәсендә ничек әйтергә, интернетта гомумән. Татар яшьләре арасында үз телендә аралашуны модага түгел, нормага кертү өчен нинди гамәлләр эшләргә кирәк дип саныйсың? Без татар яшьләре, хәзерге татар яшьләре бүгенге көндә нәрсә эшли алабыз? Бары тик үз эшебезне башкара алабыз инде татар телендә. Нәрсә белән генә дә кызыксынсак та, һәр эшендә дә үз телебездә башкарырга кирәктер, һәм кешеләргә күрсәтергә кирәктер. Сәләтле татар яшьләре нәкъ менә үз телләрендә иҗат итсәләр һәм башка кешеләр аны күрсәләр, аның чыннан да шундый шәп нәрсә икәнен, бәлки башкалар да илһамланып китәрләр иде. Мин хәзер гомуми сүзләр белән генә әйтәм, үземнең мисалымда әйтә алам. Минем видеоларны күреп, татарча видеоларны күреп, анда татар телен өйрәткән видеоларны мәсәлән, күп кенә кешеләр илһамланып китеп, шулай ук татар телен өйрәнделәр, үзләренең нәрсәсендер булдырдылар, анда блогларын мәсәлән. Менә мәсәлән, бер фин татары белән аралашып киткән идем Instagramда, ул бер заман миңа язды да, удар белән сөйләшеп киттек.
ул инде бераз үзенең татар тамырларын онытып җибәргән иде. Финляндиядә яшәгән татар инде бу. Мин аңа әйтәм, менә син әйдә блог башлап җибәр Инстаграмда үзенең анда әби бабайларың турында постлар яса дидем дә, ул шулай эшли башлады һәм инде хәзер берничә шундый күп кенә постлар ясады ул. Өйрәнеп үзенең тамырларын. Белүебезчә, синең чит телләр белүең алман һәм инглиз телләрен белү белән шикләнми. Чит телләрне күп өйрәнү иратка хас сан артыннан куумы яки башка төрле сәбәпләр ята моның төбендә. Гомумән, чит телләрне өйрәнүнең хикмәте нәрсәдә? Сан артыннан куу түгелдер, күбрәк сыйфат артыннандыр дип уйлыйм. Алман телен өйрәнү ул университетта өйрәнү белән килде инде. Аны университетта ул безнең икенче чит тел иде. Инглиз теле һәм алман теле. Һәм монда килгәч, Алманиягә инде алман телен сөйләшү кирәк. Ул мөһим, чөнки бар кеше дә инглизчә сөйләшми синең белән, бигрәк тә алрак кешеләр. Башка телләргә килгәндә ул кызыксыну иде. Төрек телен өйрәнү мәсәлән, татар теле белән охшашлыгы аркасында өйрәнәсем килде минем. Мен төрки телләрне яхшырак беләсем килде инде. Нара гарәп телендә шулай ук, чөнки татар телендә безнең күп кенә гарәп алынмалары бар. Һәм гарәп язуын өйрәнәсем килде инде, иске татар язуларын бераз укый алыр өчен. Һәм калган телләргә килгәндә шул кызыксыну инде. Казак теле белән дә кызыксынып алдым, чөнки безнең телләребез бик охшаш. Һәм видеода төшердек әле без казак һәм татар телләре турында. Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү комиссиясы быел шактый гына зур эшләр башкара. Әлеге комиссияның миссиясын дәвам итүче кеше буларак син менә тагын нинди дәүләт чаралары һәм гомумән үзебезнең кулдан килә торган чаралар гамәлгә ашырылырга тиеш дип саныйсың үзең? Бәлки шулай ук татар китапларын бастырып чыгаруга күбрәк финанслар бирергә кирәктер. Китаплар шулай ук мөһим, мөгаен. Анда видеолар гына түгел, әйме. Шулай ук бәлки үзебезнең үзенчәлекле контентны җитештерүгә дә акча бирергә кирәктер. Анда мәсәлән, белмим, анимацион фильмнарга, гомумән фильмнар юк бездә, татар фильмнар юк дип әйтергә була бит инде, юк дәрәҗәсендә. Һәм менә ул иң шундый теге аксый торган ягыбыздыр инде, фильмнар юк татарча. Яхшы сыйфатлы, анда белмим, теге дөньяви күләмдәге түгелдер инде, башта нәрсәдән дә булса башларга кирәк. Гомумән, аларга акча бүленсен иде фильмнар төшерүгә. Булат, синең укелеле дип аталган гавай гитарасында уйнавың ул оригиналлык билгесеме, фамилияң шикелле үк, әллә татар көйләренә ятып торган өчен шул уен коралын сайладыңмы? Бер заман ул бик популяр булып киткән иде, әле Русиягә килеп кергән иде бугай. Берничә ел элек һәм мин шул вакытта аның белән кызыксынып киттем. Бер танышымда күрдем дә һәм үземә дә алырга булдым. Шуннан өйрәнә башладым инде. Һәм гитарадан укулелегә күчү чагыштырмача җиңел һәм мин интернетта карап өйрәндем. Һәм шуннан соң аннары нигә әле татар җырларын да шушы уен коралында башкарып карамаска дип уйладым да, чөнки башка бер кешене дә күрмәдем. Анда укулеле белән җырлар башкарган кешене күрмәдем, шуңа күрә кертеп җибәрергә булдым анда. Яңалык буларак шундый. Бераз. Ихлас җавапларың өчен бик зур рәхмәт, Булат. Ага таба синең уңышларыңны күреп сөенергә язсын, исәнлектә күрешик. Сезгә дә уңышлар телим. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.